Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә эко-фестиваль узды. Ознакайда 200-нче пар никахын законлаштырды. Районда маутинбайк буенча ярышлар узды. Татарстанда урак үсте тәмамланырга санаулы көннәр калды. Бүген республика басуларынан 1560 мең тонна бөртекле һәм кузаклы культуралар җыеп алынган. Бу күләмдә 3,5 мең тонна Әлмәт районы игенчеләренең лаеклы өлеше. Уртача уңыш гектарыннан 32 центнер. Ләкин авыл хуҗалык хезмәтчәннәрендә әле эш бетмәде. Хуҗалыклар көзге культураларны чәчү һәм җирләрне туңга сөрү белән мәшгуль. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, 20 сентябрьгә районда 11 мең гектарда көзге культуралар чәчелгән, 11700 гектар җир туңга сөрелгән. Автоном янгын хәбәрчесе гаилә гомерен саклап калган. 19 сентябрьдә көндезге сагат 11 тирәсендә коткаручылар диспетчеры телефонына төтен датчиклары эшли башлау хакында хәбәр килә. Сигнализация Белоглазов урамындагы күп фатирлы торак йорт подъездында урнаштырылган була. Тиз арада урынга килеп җиткән коткаручылар аш-су бүлмәсендә азык-төлек янганлыгын ачыклый. Фатирда 1945 елгы пенсионер ханым бер үзе була. Аш пешерергә куйган җиреннән ул йоклап киткән һәм төтенгә эшли башлаган сигнализация тавышына уянып, плитәне сүндереп куя. Агымдагы елда бу шундый 10-нчы очрак. Соңгы 5 ел эчендә исә 95 очракта ул хәрәкәтне булдырмаска ярдәм иткән. Шулай итеп, 212 кешенең шул исәптән 77 баланың гомерен саклап калган. Гаилә һәркем өчен дә иң кадерле якын бәһасез байлык. Ознакайда агымдагы елның 200-нче парын теркәү тантанасы узды. Айнас Хадиев һәм Розалия Гайсинның законлы никахлашу чарасында яшь парның әти-әниләре, туганнары район җитәкчелеге катнашты. Туй көне һәркем өчен иң кадерле истәлекле көн. Айназ белән Розалия өчен бу көн икеләтә бәйрәмгә үрелде. Алар Азнакай шәһәре ЗАГС бүлегенең актлар китабында 200-нче номер астында кулларын куйдылар. Яшьләрнең шатлыгын район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин да уртаклашты. Безнең инде менә үзебезнең районыбызда күркәм традиция күптән шулай атлап килә. Безнең 50-нче, 100-нче, 150 һәм инде менә ниһаять бүген 200-нче парны 2022 елда гаилә кору белән үзебезнең җитәкчебез Марсель Зухарович Шайдуллин исеменнән, барлык җитәкчеләр исеменнән, үземнең исемнән чын күңелдән гаилә коруыбыз белән котлыйсы килә. Айназ белән Розалия инде 2 ел очрашалар. Бер-берләренә карата хисләре ышанычлы. Җир йөзенә туган яшь гаиләне Хадиевлар гаиләсен якыннары, дуслары, әти-әниләре дә котлады. Менә безнең бүген балаларның законлы никахлашкан көннәре. Без ата-әниләр бик бәхетле инде. Шушы көн белән аларны тәбрик итәргә, аларга киләчәктә озын гомер, сәламәтлекләр теләп калабыз. Без балаларга самое главное исәнлек, саулык, бәхет телибез. Гаиләләре нык булсын, бердәм булсыннар, ике якында тигез күреп яратсыннар бер-берсен. И шәһәр Ознакай шәһәре башлыгы шулай балаларның килеп котлаган өчен, сөендергән өчен бик зур рәхмәт аңарга. Аерылмасын, кайрылмасын мәхәббәт канатлары дибез. Бүген Сәпәй егете Айнас һәм Үшәлле кызы Розалия үзләренең вәгъдәләрен мәңгеләштерделәр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызда Сакчыл Әлмәт исеме астында эко-фестиваль узды. Ул төрле квест, викторина һәм чаралардан торды. Һәркемдә табигатькә, шүпкә, әйләнә-тирәбезгә кайгыртучан һәм сакчыл караш булдыру өчен оештырылды. Фестивальдә катнашучыларны район башлыгы Тимур Нагуманов сәламләде. Ул мондый экологик чараларның мөһимлеген һәм актуальлеген билгеләп үтте. Шулай ук Әлмәт музыка марафоны кысаларында спортчыларга көч биреп, алар өчен җан атып торган оешмаларны бүләкләде. Бүген менә шушындай мотор җылы көнне эко-фестиваль үткәрәбез. Бу теге атнада йөгереш үтте, анда
браслетлар таратканнар иде һәрбер йөгергән кешегә финишта. Бәхет артыннан йөгергән мәктәп укучылары 3 килограммнан башлап макулатура тапшырып, икенче беләзекләрен алды. Аннан аларны бүләккә алыштыра алды. В моей школе мы часто собираем макулатуру, занимаем первые места. Сегодня мы тоже решили собрать. Ребенку интерес получается участвовать в каких-то конкурсах, в общественных мероприятиях. Ну и в данной ситуации переработают бумагу, будет новая чистая бумага. Бұл kullanılmay тұрған қағазларны біз bir предприятиеға барып алдық. Оларны ташламас үшін шушында макулатура жия тұрған урынға китердік. Фестивальдә катнашучылар макулатура, иске оргтехника, батарейка, теш щеткаларын, пластик шешәләр, капкачлар гына тапшырып калмый. Шулай ук калабыз китапханәләрендә китапларга икенче сулышта бүләк итәргә була. 23-нче мәктәпнең 7-нче Б сыйныфы укучылары экофестивальдә катнашучыларны үз проектлары белән таныштырды. Наш проект называется «Добрые крышки». Безнең проект игелекле капкачлар дип атала. Бу экологик хәйрия проекты. Һәркем катнашып, табигатьне чистарту, аңа ярдәм итүгә өлеш кертә һәм үсеш үзенчәлекләре булган балаларга ярдәм итә ала. Прежде всего, наверное, это защита экологии и хотя бы Беренче чиратта бу экологияны кайгырту һәм бераз гына булса да табигатыбызны саклауга өлеш кертү. хотя бы какой-то минимальный вклад внести, даже так сберегая природу. Яшьләр үзәге алдындагы мәйданчык Бережливый Альметьевск экофестивален уздыру урынына әверелде. Шәһәр халкы концерт һәм күңел ачу программасында кәеф күтәргән мастер-классларда катнаша һәм аттракцион сәүдә рәтләренә бара алды. Калабызның экстрим паркы велоспорт яратучыларны җыйды. Маутинбайк буенча узган ярышларда без дә булып кайттык. Маутинбайк ул экстремаль спорт түрі һәм уңайлыклары булмаган урында велосипедта йөрүне аңлата. Яшенә карап район беренчелегендә катнашучылар 2,5 километрдан 12,5 километрга кадәр аралык узды. Әлмәт районының Маутинбайк велокросс буенча узган ачык беренчелегендә триатлон белән шөгыльләнүче яшьләр катнашты. Вообще мне привлекает триатлон как какое-то общее физическое развитие, и бег, и велосипед. Улыбыз триатлонга йөри генә башлады. Триатлон йөгерү, велосипед йөздән тору төрлелеге белән җәлеп итте. Беренче ярышлар бик ошый. Решили не отказываться, потому что сразу влиться в дружную семью триатлонистов. Мне нравится кататься на велосипеде. Велосипедта йөрү тизлек белән ошый, аяк, кул хәрәкәттә. Когда ты едешь на велосипеде, ты испытываешь скорость и развиваешь скорость ног. Ярышта катнашучылар арасында тәҗрибәле триатлонлылар да бар. Занимаюсь я на триатлоне 4 года. Просто катаюсь на велосипеде. Триатлон белән 4 ел шөгыльләнәм. Велосипедта 4 яшьтән йөрим. Хәзер 8 ел икән. Үз көчемне күрсәтергә телим. Шуңа әлеге ярышларга килдем. Соревнования, потому что хочу показать свои силы. Я люблю триатлон, потому что есть бег, на котором мы бегаем. Мин триатлонны сәламәтлеккә файдалы йөгерү өчен яратам, ә велосипед миңа кырда һәм су саклагычта йөрүебез белән ошый. И на водохранилище. На велике я катаюсь с лет 4, но на двухколесном в 10 научилась. 4 яшьтән велосипедта йөрим, 2 тәгәрмәчледә 10 яшьтә генә өйрәндем. Тренер ярыш иң яхшы тренировка ди, шуңа килдем. Сказала, что соревнования это лучшая тренировка. Триатлон буенча тренер Василий Васильев әлеге ярышларның хөкемдары. Район беренчелеген оештыручы сүзләренчә, иң кечкенә катнашучыга 7 яшь. Барлыгы маутинбайк буенча узган ярышларда 85 кеше катнашты. Сегодня, кроме возрастных категорий, у нас всего стартуют семейные команды. Бүген яшь категорияләреннән тыш гаилә командаларда старт ала. Алар арасындагы ярыш әти-әни мин спортчан гаилә дип атала. 11 команда катнашты. И стартовали, финишировали все. Әлегә шулар Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булышабыз. Исән-имин булыгыз.